Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһу субханаһу ва таалагә һәр барча мактауларыбыз, хөрмәт сәнәләребез булсын. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түрләребездән чыккан салават шарифләребез ирешсен. Инде Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхте һәм дәрәҗәсен насыйп итсен. Шушы көннәребезне, айларыбызны мөбарәк кылып, изге гамәлләр кылырга, Аллаһ Тәгаләгә якынайырга, дәрәҗәбезне күтәрергә Аллаһ Тәгалә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр Алла бирса, масаю, мактану турында. Урысча әйткәндә ул була тщеславие. Анда сүз ишеткәнегез бармы урысча? Тщеславный диләр бер кеше турында шулай бит. Әлбәттә инде без бу сүзне еш кулланмыйбыз көндәлек тормышта. Кай вакытта без аны бутыйбыз тәкәбберлек белән, высокомерие белән. Алар икесе икәйбер. Баксаң, мен әнә үземгә дә әле генә белдем әле. Шулай бит инде тәкәбберлек белән масаю яки мактану бу икесе икәйбер. Бөтен масайган, мактанган кешене без тәкәббер дип әйтә алмыйбыз. Ләкин тәкәббер кеше һичшиксез масая һәм мактана. Ягъни тәкәббер кешедә тщеславие бар, әмма тщеславный кешедә тәкәбберлек булмаска мөмкин. Чөнки әле ул аның башында гына. Башлый гына әле ул аны, шул юлга баскан гына дип әйтик инде. Менә шуңа күрә бүген сөйләшеп китербез әзрәк кенә шуның турында һәм аның килеп чыгу сәбәпләре турында дәресләргә. Инде масаю, мактану, димәк, үзеңне башкалардан ниндидер әйбер белән өстенрәк итеп күрсәтергә тырышу бара. Шуны аңлата. Шулай бит масаю, мактану. Чөнки нәрсәгә мактанасың инде, әгәр дә бөтен кешедә улай бер бар икән, мактанып йөреп булмый бит инде, шулай бит. Кай вакытта бөтен кешедә булган әйбер белән дә мактанасың. Мәсәлән, син дә шул дәрәҗәгә ирешкәннән соң, башка кешеләр кебек инде, вот мин дә кеше булдым дибрәк, шулайрак син дә мактанырга мөмкинсең. Менә шуңа күрә инде бу үз чиратында әзрәк кенә шулай бит үзеңне өстен кую, мактану дип әйтик. Һәм бундый кешеләрне белгәнегезчә җәмгыятьтә бик яратып бетермиләр. Мактанып йөргән кешеләрне шулай бит инде тщеславный дип әйтик, мактанган кешеләрне бик яратмыйлар. Хәтта башка тщеславный кешеләр дә яратмый аны. Тәкәбберне тәкәбберләр яратмый. Тәкәббер алар бит бер-берсен яратмыйлар алар. Шундый булсалар да. Әлбәттә, мактанчыклар алар инде үзләрен мактаганны яраталар, шулай бит. Әмма үзләре башкаларны мактарга яратмыйлар. Менә шуңа күрә бу гадәтнең, бу чирнең дип әйтик инде ямьсез, начар икәнен сез үзегез дә яхшы аңлыйсыздыр. Әлбәттә, кешеләр яратмый монда бер нәрсә шулай бит. Икенчедән, үзеңне башкалардан өстен күрсәтергә тырышу шулай ук инде ул. Ямьсез күренеш. Һәм әлбәттә, шушы гадәт, шушы чир дип әйтик, аннан киләчәктә зуррак проблемага, тәкәбберлеккә сине китерергә мөмкин. Ни сәбәпләр аркасында кеше масаярга мөмкин? Масая. Менә татар сүзендә, татар телендә шундый сүзләр бар, зәнһар кулланмыйбыз инде шулай. Мактану бар, масаю бар. Мактанырга була яхшы ният белән дә. Мәсәлән, син инде берәр экзаменнарыңны бирдең дә, әйтәсең, Аллага шөкер, экзаменнарны бирдем. Мактанумы? Мактану. Ләкин инде бу үзенә күрә яхшы ният белән мактану, шулай бит куанычың белән бүлешү. Ә менә масаю анда инде килеп керә тәкәбберлек кушыла шушы мактануга. Аны бит инде юкка гына сүзләре төрле түгел. Аны бөтен ул сүзләр теге бер-берне аңлатса, алар төрле булмас иде. Аның үзенең шуңа күрә үзенчәлекләре бар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кай вакытта шушы масаю килеп чыга. Ни сәбәпле? Инде Имам Газали безгә әйтә. Ни сәбәпле санап китә. Әлбәттә, бу инде аңлашыла ки. Беренче сәбәпләрнең ул да булса, кеше үзенең матурлыгы белән масая, тәненең матурлыгы белән дип әйтик инде шулай бит, сәламәтлеге белән, кеше белән, я булмаса тавышының матурлыгы белән. Ягъни тәненең камиллеге белән масая. Менә мин башкаларга караганда матуррак, шулай бит, көчлерәк. Я булмаса шундый тышкы яктан инде әйбәтрәк. Кемдер менә ямьсез. Шуңа күрә бит кай вакытта әйтик, мәсәлән, бигрәк тә мәктәпләрдә инде ул бала чакта кытыртырга яраталар, шулай бит. Әгәр дә кимчелеге булса берәр кешенең, аксак, чукрак, сукыр,
анда тәбәнәк булса тәбәнәк, таза булса симез, толстый, тегеләй, болай дип, шулай бит инде ябык булса дохлый дип, ягъни кешене менә шушы кимсетергә тырышалар аның тәненең үзенчәлекләренә карап. Һәм шуның аркасында килеп чыга башлый менә бу масаю. Син бит андый түгел. Син бит инде кайчакта мин дә теге интеп куям да кешеләргә, очкарик, иди сюда мәйтә. Берсенә дә. Теге инде сразу психлана, ах, очкарик дип әйттеләр, миңа карый да көлеп җибәрә аннан соң. Син бит инде теге үзең очкарик булгач кешегә очкарик димисең. Гадәттә үзеңдә андый сыйфат булмаса, кешене шуның белән кимсетәсең. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде иң беренчесе әлбәттә үзенең тәнеңнең камиллеге белән син башкалардан өстен куеп үзеңне масая башлыйсың. Ләкин бу масаю нәрсәгә китерә? Беренчедән, бу камиллек синнән түгел бу. Синнән түгел бу камиллек. Әйтик, мәсәлән, бүгенге көндә үзенең тәненең матурлыгы белән масаялар кемнәр? Кызлар масаялар бик каты шулай бит инде. Алар инде әзрәк кенә ул анда целый проблема ул мәктәпләрдә. Менә матур кызлар бар, алар бергә җыелалар да, ямьсез кызларны аннан соң мыскыл итә башлыйлар. Хәтта кыйный башлыйлар, кимсетә башлыйлар. Ул бер целый проблема ул. Аның белән эшләргә кирәк. Кешегә аңлатырга кирәк. Менә шушы бала чактан андый проблема булмасын өчен. Һәм инде кешене кимсетсәң, аның тышкы кыяфәтенә карап, ахыр чиктә аннан соң ул комплекслы булып үсә башлый. Үскәчтән дә аның комплекслары була кешедә, үзендә. Менә шуңа күрә инде бу кызларда бик нык чагыла. Хәзер инде чагыла башлады шулай бит егетләрдә дә. Әзрәк кенә спортзалга барып киләләр, тегеләй болай шулай бит инде әзрәк матурайып китәләр дә, аннан соң шуның белән инде шулай ук масая башлыйлар. Андый нәрсә дә бар, шулай бит. Андый нәрсә дә бар. Махсус теге киемнәр киеп йөри башлыйлар, шушы әзрәк мускулларын күрсәтер өчен инде бераз кысып кия торган шулай бит инде тегеле. Бу да масаю булып тора. Шулай ук инде бар тагын бер артистлар масаялары шулай бит, мәсәлән, берәр талантлары булса инде. Чырчылар, мәсәлән, анда әзрәк кенә җырлап җибәрәләр дә шулай бит, аннан соң инде масая башлыйлар. Менә миндә талант монда юк, менә мин тегеләй, фәлән тегеләй дип инде. Бу да шулай ук масаю шушы тәннең белән. Бу әйберләр синнән түгел. Бу әйберләр Аллаһ Тәгаләдән. Бу әйберләр Аллаһ Тәгаләдән килгән. Кай вакытта кемдер әйтә, менә бит мин үзем ди качалкага йөрим дә мускулларны үзем ясыйм ди. Аллаһ Тәгалә биргән сиңа сәламәтлек качалкага йөрергә. Бер абый әйтә, мин тоже качалкага йөрдем ди. 19 яшьтә ди, миңа ди начар булды. Мине больницага алып бардылар да, йөрәк белән проблема башланган. Анда прединфарктны шундый нәрсә. Әйттеләр ди, сиңа йөрергә ярамый спортзалга. Бетте, Аллаһ Тәгалә кисте. Әгәр син йөрисең икән, күтәрә аласың икән, димәк Аллаһ Тәгалә сиңа биргән мөмкинчелек ул. Ул теләсә кайсы вакытта кисергә мөмкин шушы юлны. Капларга мөмкин сиңа. Кай вакытта спортсменнар менә матур карьера гына башлап җибәрәләр. Бер травма, бетте, аннан соң шуннан спорттан китәләр. Ул спортка барып җиткән спортсменнар 1%. Калганнары травма аркасында бөтенесе чыгып китәләр. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, биргән әйбер булар бөтенесе. Шуңа күрә дә инде моның белән масаярга кирәкми. Икенчедән, Аллаһ Тәгалә бу әйберне теләсә кайсы вакытта алырга мөмкин. Әле үзенең теге әгәр дә кеше картайса шулай бит инде, ул менә картаю ул нәрсә? Ул бит юкка гына түгел ул картаю. Картаю ул Аллаһ Тәгалә синең камиллегеңне ала. Нәрсә генә әйтсәләр дә, картлык матур әйбер түгел. Нәрсә генә әйтсәләр дә. Менә анда бит инде хәзер хатын-кызлар теге 60-ка 70-ка җитеп, нәрсәләр пластик операция ясаталар дитәләр бит инде, үзегез беләсез. Но яшь кызны алыштырмый бит инде. Алыштырмый ул бер ничек тә яшь кыз. Сен ничә әйтсәң дә шулай бит яшь кыз түгел инде ул. Картлык ул барбер ямьсез нәрсә. Аллаһ Тәгалә менә шулай итеп картлык биреп кешенең камиллеген ала. Камиллеген ала да күрсәтә, мин ди алалам ди, сиңа бирдем ди, син шөкер кыл биргәндә ди. Менә хәзер мин аны алдым ди синнән ди. Менә шулай итеп инде бу Аллаһ Тәгалә кулындагы әйберләр бөтенесе моның масаерлык әйбере юк. Икенчесе ди, мөхтәрәм кардәшләр, кеше үзенең кеше белән масая. Кеш, беләктә кеше бар. Мәсәлән, Гад дигән кавым була шулай бит. Гад дигән кавым була, аларга килә Худ пәйгамбәр алейһиссәлам. Алар бик көчле булалар. Әгәр дә игътибар итсәгез, менә аларның гәүдәләре дә зур була.
Алар зур иләр ясыйлар. Менә хәзер Иорданиядә таштыкка кисеп ясалган шундый бер иләр бар анда. Бик матур ясалган инде. Менә шуны аларныкы дип әйтәләр. Аларның кавемнәрнеке диләр инде. Алар ташка бассалар да ис калдыра торган булалар. Алар беркемнән курыкмыйлар. Бөтен кешеләрдән куркып тора. Гәүдәле, зур шулай бит. Һәм алар нәрсә диләр? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ман ашадду минна кува диләр алар. Кем бездән көчлерәк бар соң диләр алар. Кем бездән көчлерәк бар диләр. Битте, тәкәбберләнәләр. Табыналар путларга. Аллаһы Тәгалә аларны юк итә. Аларны Аллаһ Тәгалә юк итә шундук. Бөтен тәннәрен бутарлап шулай бит инде. Ул халыкны юкка чыгара. Ул халык хәзер юк. Хәзер юк ул халык. Ягъни нинди генә көчле булсаң да, Аллаһы Тәгалә сиңа инде бирә шушы зәгыйфлекне. Тиннән дә көчлерәк әйбер бар. Менә Мөхәммәд Алине беләсез шулай бит инде. Кассиус Клей элекеге вакытта ислам кабул итә дә Мөхәммәд Али була. Ул нәрсә ди? Ул авырый башлый ахырдан. Паркинсон авыруы белән калтырый. Калтырый шулай бит инде. Әкрен генә җыри, бик авыр хәлдә кала инде ул. Әлбәттә, ул нәрсә ди шушы авыру килгәч? Әлхәмдүлиллаһ ди. Әлхәмдүлиллаһ ди. Нишләп әлхәмдүлиллаһ ди? Мин үземне бик көчле һәм бөек дип уйлый идем ди. Миннән дә көчле кеше юк дип уйлый идем ди. Шушы авыру килгәннән соң мин үземнең зәгыйф икәнемне аңладым ди. Аллаһы Тәгалә миңа ди дәрес бирде ди, өйрәтте мине ди. Әле бер көнне менә Майк Тайсонны да ул да ислам кабул итте шулай бит инде беләсез. Инвалидны коляскада күргәннәр аэропортта. Майк Тайсон турында Мөхәммәд Али нәрсә ди? Мөхәммәд Алидан сорыйлар. Әгәр дә Майк Тайсон белән сугышсагыз, кем җиңгә ди? Мөхәммәд Али әйтә: Мин ди хәрәкәтчән ди. Бик тиз йөрим мин ди. Ләкин әгәр дә ул миңа бер тапкыр сугалса ди, мин үләм ди. Бер тапкыр миңа электр алса ди, сугу буенча Майк Тайсон әйтә. Мин үләм ди, Мөхәммәд Али әйтә. Менә шулай итеп, шулай бит ике чемпион. Алхамдулилlah, икесе дә ислам кабул иткән кешеләр. Ләкин алар үзләре әйтәләр, менә шушы авыру килгәннән соң без безнең зәгыйф икәнне күрдек ди. Аллаһ Тәгалә бик көчле кешеләрне дә шулай зәгыйф итә, шулай бер авыру бирә дә зәгыйф булып китәсең. Шуңа күрә үзеңнең кечең белән масаюдан мәгънә юк, мөхтәрәм кардәшләр. Өченчесе, кешеләр кайбер чакта үзенең акыллары белән масаялар. Мин акыллы диләр. Мин акыллы диләр. Мин укыйм, мин тегелә, мин фәлән, мин фәсмәтән диләр. Шундай хәл турында мин сезгә сөйләгәнем бар инде. Бер малай, безнең авылдан малай ул. Олимпиадаларны оттын итте дә инде ул. Анда яхшы медальләргә бетерде мәктәпне һәм университетка экзаменсыз алдылар. Алдылар да бер заман кайтты да бу ничектер шәһәрдән инде шунда сәйр күренә башлады. Кешеләр янына килә дә, я гений ди. Кызларын тартып ала да, теге биергә танцуйте со мной, я гений ди. Тегеләй булай ди. Ну, аннан соң башы китте, аннан соң инде аны укырга кермәде ул. Больницада ятып чыкты, әйтте. Кай вакытта акыл, шулай бит, акыллы булу күзне томалый. Башта китергә мөмкин андый вакытта. Мин үзең акыллы дип уйлап йөрисең. Синнән дә акыллыраклар табылып, сине дә алдалыйлар. Син дә көлкегә каласың. Берсендә кемне беләсезме бит инде? Дроздов, мире животных алып бара шулай бит. Ул катнашты нидә? Последний герой дигән бар бит әлелек. Утрауга алып барып ташлыйлар да инде шунда. Бөтенегез телевизор карыйсыз, әлхәмдүлилләh. Утрауга алып барып ташлыйлар да анда шунда яталар инде. Дроздов берсендә булар кешеләргә бакама җыланма шата. Бака шата. Ул бит инде гомер буе хайваннар белән эшләгән кеше. Ул белә бөтен хайванны, мосын инде шулай бит инде. Балар бака ашап агуланалар бөтенесе. Анда ул нас ул башын тотып утыра. Какой стыд ты, какой позор ты, уят ты. Гомер буе мин шул хайваннар белән эшлим ди. Хәзер менә аларга инде агуладым кешеләрне ди, бака ашатып ди. Ягъни шундый акыллы булып бөтен хайваннарны белә торып та, Аллаһ Тәгалә шундый дәрес бирә аңа. Юк, син белмәгән әйбер бар ди. Син белмәгән әйбер бар әле бу дөньяда ди. Шуңа күрә дә акыллы дип үзеңне уйлап йөрергә кирәкми. Сиңа акыллыгың, синең акыллылыгыңа бәя бирергә тиешләр башкалар, син үзең түгел. Без бөтенебез үзебезне акыллы дип уйлыйбыз. Сиңа бәя бирергә тиеш башкалар. Кемнәр? Туганнар, дуслар түгел. Багаларың түгел шулай бит. Сиңа бәя бирергә тиеш дошманнарың. Менә дошманнарың синеңа әйтсәләр, бу акыллы дисәләр, син чыннан да акыллы, без аннан куркабыз, ул хәтәр дисәләр, димәк инде син
акыллы икәнеңне сиңа бер дәлил булып тора, мөхтәрәм кардәшләр. Инде мөхтәрәм кардәшләр, тагын бер сәбәп ул да булса үзеңнең килеп чыгышың белән, нәсел нәсәбең белән мактану. Бер заман татарларда китте шәҗәрә ясау. Ул шәҗәрәне ясыйлар да инде берәр байга, мырзага, бер хәзрәткә, берәр инде шундый кешегә китереп таштыралар инде аны, шулай бит инде. Анасын җырлыйлар инде, вот безнең нәсел шундый дип. Мин әле бер кешенең дә күргәнем юк, безнең нәселебез хәйрчеләр, шундый бер теге тюремщиклар, җинаятьчеләр дип, шуннан килеп чыккан кешебез дип әйткән бер генә кешене дә күргәнем юк минем. Бөтенесе дә әйтә, безнең нәселебез менә фәлән, тегән, менә булай тотканнар, тегеләй тотканнар, моны иткәннәр, тегендә тыкканнар. Менә шундый инде безнең нәселебез инде. Ай инде, яны әйтеп бетергесез инде, шулай бит инде. Бөтенесе шулай ди. Берсенең дә әйтәм бит әле, безнең шундый нәселдән чыккан дип әйткән. Мактан, нәселдән нәсел белән мактану бездә, бөтен халыкта бар инде. 90нчы елларда теге байлар да, урыс байлары да инде шәҗәрә ясата башлаганнар. Заказ әйттеләр да инде берәр князьга барып ташмый микән буларның нәселләре дә. Ну таштыралар инде акча биргәч. Шулай бит. Акча биргәч таштыралар, анда проблема түгел бит инде ул. Анда китереп чыгарып була, бөтенебез дәдән баласы бит инде без. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде килеп чыгышың белән мактану дигән нәрсә бар. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. И Сафия ди. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның апасы, тётчасы. И Сафия ди. Син минем апам ди, ләкин мин сиңа Аллаһы Тәгалә каршында бер нәрсә белән булыша алмыйм ди. Син минем апам ди, ягъни иң яхшы кешенең туганы син. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Тәгалә каршында аның янындагы кеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай. Хәдисләр бардан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямне Аллаһ Тәгалә үз янына утыртыр дигән. Ничек белмибез. Белмибез, әйтә алмыйбыз. Шундый хәдисләр бар. Димәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ Тәгалә белән шуның кадәр якын, ул инде әйтергә тиеш. Так, бу минем кызым, сеңлем, апам, абыем, тегесе, монсы, булар минем белән яме. Аларга давай тимик әле. Шулай бит инде. Бу дөньяда шулай бит инде. Шалтыратып кына әйтәләр дә, гайга, анда минем племянник килә, бер матур номер бирегез инде. Шулай. Бетте китте. Бу дөньяда шулай бит. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, нәрсә ди? И Сафия ди, син минем апам, ләкин мин сиңа кыямәт көнендә бер нәрсә белән булыша алмыйм ди, үзең ди. И кызым ди, Фатима ди, кыямәт көнендә мин сиңа бер нәрсә белән булыша алмыйм ди, үзең ди. Аллаһ газабыннан мин сине саклый алмыйм ди. Ягъни син кемнән генә килеп чыккан булсаң да, син үзеңнең дәрәҗәңне үзең ясарга тиеш. Үзең тезергә, үзеңне күтәрергә тиешсең. Фәлән минем туганым дип түгел. Син үзеңне үзең күтәрергә тиеш. Әгәр синең нәселеңдә гыйлемле кеше булган икән, син гыйлемле түгел. Син гыйлем алып, аның кебек дәрес бирсәң, аның кебек дәрәҗәгә күтәрелсәң, син дә гыйлемле буласың. Ләкин ул сине гыйлемле итми. Әгәр синең нәселеңдә берәр көчле кеше булган икән, ләкин син зәгыйф икән, син аның кеше сиңа күчмәячәк. Менә безнең шулай булды, мөхтәрәм кардәшләр, Советлар Союзы оешкан вакытта шулай бит. Күпме иманлы кешеләр иде шушы илдә. Каян килеп чыкты соң бөтен атеистлар аңа кадәр? Алар бит айдан төшкән кешеләр түгел. Алар бит шул ук муллаларның балалары. Шул ук дәрәҗәләрнең балалары шулай бит. Шул уклар алар. Айдан төшкән кешеләр түгел бит алар берсе дә. Шуңа күрә инде кеше үзен ясый, мөхтәрәм кардәшләр. Үзен кеше инде күрсәтергә тиеш. Шул вакытта гына Аллаһы Тәгалә каршында дәрәҗәсен күтәрә ала. Кемнеңдер мифәләнең кешесенең туганы дип кенә шулай бит инде алай күтәрелеп булмый Аллаһ Тәгалә каршында динде. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком пороке человеческом, как тщеславие. Вы, наверное, знаете, что такое тщеславие, да? Говорят о человеке тщеславный. Обычно говорят о высокомерных хвастунах, которые любят хвастаться, которые любят показывать свою одаренность, так скажем, да, или же что-то, то, что есть у них, только у них, даже если не так, даже если есть это у всех, но они любят этим хвастаться. Даже, вот это такие тщеславные люди. То есть тщеславный, по сути, человек – это тот, который любит похвалу от других людей. И, соответственно, хвастается этим. Но это не всегда высокомерный, потому что высокомерный человек, он без причины может быть высокомерным.
У тщеславного есть причина, чтобы хвастаться чем-то. Например, какой-нибудь закомплексованный, там, какой-нибудь бедняк, бомж, он может быть не тщеславным, но может быть высокомерным. Презирать остальных. Он может презирать, быть высокомерным может. Потому что высокомерие – это презрение к остальным и считать только себя правым, то есть считать себя выше других. А тщеславный нет, не всегда. Но он так человек, который любит вот так вот похвастаться. Есть причины, которые приводят к тщеславию. Мы с вами вот на татарском языке 4 перечислили. Кто не понимает по-татарски, можете спросить потом. Кто понимает, они вам скажут. Одна из причин тщеславия – это восхищение родством с правителями и их приспешниками. То есть, когда у человека кто-то сидит там наверху, да, ну, понятное дело, что этот человек будет не самый последний. Обычно такие люди даже не работают. Им где-то откуда-то там что-то капает и так далее. Я знаю случаи, когда вот, например, если он где-то какой-то приближенный, его назначают куда? Ну, какие-нибудь там учредители какого-нибудь завода, и просто деньги ему идут, капают. И все, там ничего делать не надо. Туда идет просто зарплата, потому что он ничего не делает. Его тоже просто путем голосования туда в учредители внедрили, и все. Ему и заседания не нужны, и работа завода не нужна, ничего не надо. Поэтому, если у вас есть такие родственники, то, в принципе, можно хорошо жить, безбедно, так скажем. И, конечно же, это заставляет этого человека хвастаться этим, щеголять этими вещами. Также, например, человек может хвастаться, щеголять, например, положением своим. Опять-таки, когда он получает какое-то положение, ну, это вот бывает иногда у чиновников, да, там приходишь с хорошими намерениями, а через какое-то время уже приходишь служить, через 5 лет все тебе служат. То есть, получается, меняются уже приоритеты. Часто бывает так у полицейских. Да, бывает часто тогда. Был нормальный человек, поступает на службу, получает оружие, корочку и так далее, и все. Все уже свысока смотрят на всех остальных, как бы, да, все ему должны, все преступники, все должны доказывать ему свою невиновность, хотя он должен доказывать вину других, и так далее, и так далее. То есть, и вот такого рода вещи тоже бывают на самом деле. Это, дорогие друзья, опасность. Иногда человек сам этого не чувствует и меняется. И тогда уже надо прислушиваться к окружающим. Иногда они тебе пытаются говорить осторожно там, туда-сюда и так далее. Вот эти вот связи такого рода, они иногда меняют человека. Человек меняется, становится тщеславным. Второй момент, почему человек может быть тщеславным, восхищаться своими детьми, слугами, родственниками. То есть их многочисленностью. У него много родственников, там, тут, там, много детей, например, да. Какие-то слуги, например, могут быть. Ну, сейчас уже не так распространено это. Это раньше там у многих были слуги. Потому что они ничего не стоили, эти слуги. Один раз их покупаешь, им потом платить не надо. Это как рабы были. Сейчас же платить надо как зарплата, то есть это не раб. Соответственно, сейчас содержать слугу – это затратно, могут позволить себе не все. Но, тем не менее, человек, у которого они есть, то есть может этим похвастаться. Аллах Тааля на этот счет говорит в Коране: Бисмиллахи рахмани рахим. Яума яфиру мар'у мин ахих, ва уммихи ва абих, ва сахибатихи ва баних. Аллах Тааля говорит: в судный день человек будет бегать от своего брата, матери, отца, жены и детей. То есть вот эта вот их многочисленность тебе в судный день ничем не поможет, потому что все будут думать только о себе. Эгоизм будет у всех. Все будут бояться, что их накажут. Поэтому многочисленность этих людей, чем ты гордишься, в принципе, тебе ничего не даст в итоге. Я же говорю, вот иногда говорят: вот дети у меня там туда-сюда. Я еще вот сколько человек похоронил, тысячи людей похоронил. Я ни разу не видел, чтобы дети легли рядом с родителями в могилу. Ни разу этого не видел. Хотя ты же говоришь: вот мои дети, вот они там, да, вот они там, все, я все для них, все ради них.
Ни разу, даже желания не высказали. Никто не подошел и сказал: «Хазрат, я очень любил своего отца, свою маму, можно я рядом лягу? Мне жить нечего на этом свете». Никто не сказал так. Никто. Абсолютно. Если бы я сам предложил, меня бы сочли сумасшедшим. Поэтому вот дети, которыми ты гордишься, ты все равно останешься одиноким перед смертью. Перед ангелом смерти, перед своими делами ты останешься все равно одиноким. Поэтому ты должен в первую очередь именно делать сам дела какие-то. И этими делами выпросить милость Аллаха Субханаху ва Тааля. А дети, то, что они есть, это Аллах Тааля тебе дает. Вон мышата там каждый месяц рожают. И что? У них детей полно, по всему миру бегают. И что? Вон много рожают они. Какой толк-то, да? Поэтому гордиться просто многочисленностью, естественно, не стоит. Третье – это восхищаться богатством. Да, когда у человека появляются какие-то накопления или приход хороший, он начинает этим гордиться, начинает этим хвастаться. Это начинает проявляться в его поведении, в его одежде и так далее. Ну, сами понимаете, когда вообще одежда меняется, меняется поведение человека. Вот, например, человек хорошие ботинки носит. Вы скажете: и что в этом такого? А очень просто. Он уже не слезет с машины, чтобы с тобой поздороваться в деревне, потому что там грязно. Он будет сидеть в машине. Он не подойдет к тебе по траве, потому что там грязно. Ты должен к нему подойти. Понимаешь? Что такого-то? Хорошие ботинки. В этом же ничего такого нет. Хороший пиджак, хорошие брюки, что значит? Значит, он не вытолкнет твою машину, когда ты застрянешь. Он испачкается. Это все взаимосвязано, дорогие друзья. Вы думаете: а что, какая разница там? Да, это разница большая. Разница большая. Поэтому вот эти вот все понятия, когда у тебя богатство появляется, естественно, появляется и тщеславие. Надо, дорогие друзья, следить за этими вещами. Богатство, оно дано для чего? Чтобы ты по-быстрому зашел в рай. Каким образом? Помогая людям, давая садака. Когда вот опять-таки, знаете историю знаменитую, имам Абу Ханифа купил на рынке самую дорогую рубашку. Самую дорогую. Ему сказали: «О, хазрат, это исраф. Это исраф. Зачем ты тратишь деньги на себя таким образом?» Он сказал: «Я купил эту рубашку, чтобы читать намаз, а не чтобы ходить перед людьми, щеголять». Вот как он относился к встрече с Аллахом. Потому что, говорит, Аллах дал мне богатство, я могу себе позволить купить это, и поэтому к встрече с Аллахом я куплю самое дорогое. А сегодня у нас, я уже часто об этом говорил, у нас для намаза сегодня самая плохая одежда. Это пижама, майка, шорты. Самая плохая одежда сегодня у нас для намаза. Утром утренний намаз читаем в чем? В этом обвисшем грязной футболке, да, в трико с такими коленями. Потому что быстренько надо все это сделать. Сегодня у нас для намаза самая плохая одежда. А если вы пойдете на встречу с президентом, вы это оденете? Ни за что в жизни. Ни за что в жизни не оденете. А если вы на свадьбу пойдете, вы же будете выбирать себе эту всю одежду, сколько будете выбирать. Месяцами будете ходить, вот это так, сяк по размеру, ушивать там туда-сюда, да? Поэтому богатство, оно дано для того, чтобы служить в религии, служить Аллаху, а не для того, чтобы нацеплять это все на себя, а потом этим щеголять и быть тщеславным. Это, дорогие друзья, большая разница. Конечно, Аллах Та'аля не запрещает тебе пользоваться богатством, пользуйся. Но если ты хочешь, чтобы это богатство завело тебя в рай, надо пользоваться этим правильно. Четвертое. Восхищаться своим ошибочным воззрением. То есть у человека есть какие-то мысли. И он считает, что эти мысли гениальные. Начинает перлы, как говорят сейчас, да, перлы какие-то там, выкрутасы показывать. Один раз сидим в маджлисе, религиозный маджлис, Коран почитали, молодые люди дом купили там туда-сюда. И один там из них, старший, больше 70 лет, наверное, крутился, всю жизнь был в чиновничьих кругах, всю жизнь.
Ну, естественно, когда ему дали слово, что он? Он чувствует, что он на трибуне в лучшие КПССские времена, да, и говорит там, да, вот вы там так, сяк там и так далее. И что мне там слово такое? Вот живите так, как нас воспитывали коммунисты. У него слово такое. Я смотрю на него, человек остался в прошлом. Человек остался в прошлом. А как воспитывали эти в коммунистические времена? Спаивали народ просто. Просто приписки, обман, спаивание. Да? После ветеранам водку раздавали. Еще помню, у меня дедушка же ветеран все равно. Водку. Это же вот так они делали. Председатели собирали, спаивали. Доярок собирали, спаивали. Всех собирали, спаивали. Трактористов собирали, спаивали. Вот так и живите, говорит, как вам завещал там. Там не хватало только вот этого, как вам завещал Ленин там и так далее. Да, человек остался. То есть у него есть воззрение определенное, и он считает, что это нормально, что это правильно, что это гениально, естественно, да, что, соответственно, надо этим делиться, и, естественно, надо этим еще хвастаться. То есть это правильное воззрение. Аллах Тааля по этому поводу говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Афаман зуйина лаху суу амалихи фарааху хасана. Мы, говорит, тебе покажем человека, говорит, которому было приукрашено его деяние, и он считал, что это хорошо. Сейчас вот действительно люди поступают, какие-то делают вещи вот в мире, да, многие люди считают, делая эти вещи, они считают, что они правы, что это нормально, что в этом ничего плохого нет, потому что им приукрашены его дела. Он ошибается, он об этом углубляется, уходит в это потихоньку. В следующем аяте Аллах Та'аля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Куль ханунаббиукум биль ахсарина а'маля. Не показать ли тебе, говорит, людей, которые потеряли свои дела в убытке? Кто это? Аллазина далля са'юхум фил хаяти дунья вахум яхсабуна аннахум юхсинуна сунга. У них были, говорит, в этом мире бесполезные дела. Они, говорит, делали что-то, шевелились, какие-то там у них были. Да? Но это были, говорит, бесполезные. Все, что они делали, работали, выступали, что-то, какие-то диссертации защищали, это, говорит, все было ложно. Все это бесполезно, говорит. Они считали, что они правы, что их дела – это хорошо. А на самом деле, говорит, Аллах Тааля их не будет считать. Поэтому часто я, когда во время вагазов в маджлисах всегда там, когда забыл написать. После этого скажу Аллах. В маджлисах очень часто сидят бабушки, дедушки. Я говорю, вы не сочтите за грубость, говорю. Вы знаете, вот вы прожили долгую жизнь. У вас на лице, на руках, в теле шрамы от этой жизни. Артрит, гастрит, язва, туда-сюда, морщины. Это же все шрамы этой жизни, которые оставили, то есть ваши дела. Там вы бетоны таскали какие-то там, да, вы там себя не жалели на лесоповалах там и так далее, и так далее. И как же будет, говорю, тяжело, когда Аллах Тааля скажет: ничто не принято. Вот все ваши мучения в этой жизни, ничто не принято. Ни ваши муки бессонные, когда вы воспитывали детей, ни когда вы там что-то приносили домой, да, и работали, ничто это не принято. А вы же на этом пути всего себя отдали. Это можно сейчас прочувствовать опять-таки с коммунизмом, когда говорим, да, вот лежат у тебя грамоты дома с коммунистических времен. Они сейчас никому не нужны. А пачками там лежат, там передовик какой-нибудь, там, да, медали там постоянно раздавали, там все пачками это все было. Ты лежишь и смотришь, этой страны нет уже. Людей, которые тебе давали, нет. Завод закрыли. Откуда тебе давали эту всю грамоту? То есть это все бесполезно. Ради чего у нас было-то, да? Ты говоришь, ради чего я страдал, ради чего я вот это все? Ради кого? И вот жизнь, дорогие друзья, она еще сложнее. Когда ты судный день перед Аллахом, тебе скажут, а все, что ты делал, это бесполезно. Не нужно было. И это не засчитается. Только у верующего человека засчитываются все его мучения. Как пророк ﷺ сказал, даже если уколет колючка, это у него будет саваб и прощение грехов.
Если вы страдаете на работе где-то там, как по каким-то болезням, да еще что-то, только верующему человеку это все засчитается. Только у верующего человека и воспитание ребенка тоже поклонение, тоже за это будет саваб. Ведь Аллах Тааля как женщину приободрил, да, когда она рожает ребенка, прощаются грехи, когда она умирает при беременности, она как шахидка считается. Когда она ночью встает, чтобы кормить ребенка, это для нее как тахаджуд. Когда она кормит ребенка, это для нее как садака. Все, у нее весь цикл жизни с утра до вечера, с утра до утра, рядом с ребенком, это гибадат у нее, это поклонение у нее. А если человек неверующий, вот эти все мучения, они бесполезны. Просто не засчитаются. Поэтому, дорогие друзья, иногда вот так вот Аллах Тааля нам говорит, чтобы у нас были правильное мировоззрение, правильное отношение к жизни, к себе, к людям, естественно, через призму веры. Только тогда, иншаллах, наши дела будут полезными в судный день. И тогда мы уже сможем сказать, когда человек входит в рай, что говорят ангелы? Вы достаточно страдали, теперь не будет уже страданий. Эта жизнь – это страдание. Вот тут сейчас молодые сидят, думали, думали, сейчас вот даже проживет, сейчас закончится страдание и начнем хорошо жить. Нет. Страдание. Вот ребенка спроси, кто в садик ходит, страдает. Ребенка спроси, который в школу ходит, страдает. Кто учится в институте, страдает. Кто работает, страдает. Кто на пенсии, тоже страдает. Все страдают, дорогие юза. Инналь инсана ляфи хусар. Человек все время в страданиях и потере. Кроме тех, кто уверовал и делал хорошие дела. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء